Нижегородская область дала татарскому народу целую плеяду выдающихся деятелей культуры. Хусаин Фаисканов, Ауи Начми, Лотфулла Фаттахов, Гани Валеев, Айдар Бигичев, Рамиль Курамшин, Ринат Валеев. Концертыбызның Нижгарьеваның мыл суяр егеті, халқыбызның мәшһүр музыканты, Татарстанның халық артисты Рамиль Курамшин дәвам итә. Рамиль, sizga. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, менә сез бу экранга карагыз, ул узган гасырның 40-нчы еллар азагында төшергән тарихи фото. Менә сезнең өчен сол якта бу кичәнең сәбәпчесе, мәшһүр якташым Рәшит абый Вахапов утыра. Аннан соң күренекле нәфис сүз остасы Фәйзи Сопов. Һәм баянда бірінші татар баяншылар арасында ең көрініксі болған Мөхтәр Әхмәдиев отыра. Менә хәзер иғтибар белән минем аның баянына карагыз. Һәм хәзер минем кулдагы баянга карагыз. Менә бу шушы тарихи баян. Мөхтәр абый Рәшит абыйның бик күп радио язмаларына һәм пластинка язмаларына менә шушы баянда уйнаган. Шулай ул вакыттагы бик популяр булган күренекле җырчылар, мәсәлән, Гөлсем Сөләйманова, Зифа Басыйрова да шулай язмаларында уйнаган. Инде 60-нчы елларда тагын безнең бер мәшһүр татар халкының мәшһүр җырчысы Илһам Шакировка да уйнарга насыйп булган. Мин хәзер сезгә бер-ике халык ким башкара. Аның беренчесе сезгә таныш түгел, икенчесен танырсыз дип уйлыйм. Йөрәктән минем Нижгар якташларым танырга тиеш. Хөрмәтле Рамил абый, сәхнә сезнеке. Татарстанның халық артисты Рамиль Курамшин.